Сез татар яшьләре форумнарына йөрисез, татарча аңлыйсыз, ләкин аны кулланмыйсыз. Ул бит инде дөрес түгел булып чыга, шулай бит? Ким дигәндә. Менә ул бар, аны кулланыгыз, күчерегез ВКонтакте интерфейсын татар теленә. Көн саен безнең Сабантуй булып тормый. Тукайны без көн саен кулыбызга алмыйбыз, шулай бит? Ә без нәрсә белән кулланабыз? Социаль челтәрләр белән кулланабыз. Без кафега йөрибез, кинотеатрларга йөрибез, Ходай Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез, дуслар белән аралашабыз. Әгәр дә бу әйберләрдә татар телен кулланмыйбыз икән, ул шул үткән заман теле булып калачак. В 2003 году радио Азатлык по причине того, что на Чешской Республике проживает большое количество татар, начал устраивать Сабантуй. Потом как бы возникло молодежное движение, один из наших активистов, Тимур, начал собирать наших ребят просто попить чай. Но как бы мы уже не хотели ограничиваться тем, что мы собираемся между собой, мы хотели именно интегрировать в Чехии, да, и поэтому мы начали, ну, как бы, начали рассказывать чехам о нас. И мало кто, я вам скажу, в Чехии о татарах знает. Юмор ул шулай ук бию сыман, җыр сыман, ул менә теге татар татар кызлары матурлыгы сыман, шундый ук, шундый ук кирәк мәҗлесләр ул, КВН мәсәлән. Һәм инде бар бит менә инглиз юморы, бар французлар юморы, менә без белә торган юмор, әйме? Менә безгә дә татарларга менә шундый үзебезнең танылган, теге таный торган үзебезнең юморны төзергә була. Чөнки инде хәзер менә мунча ташлары, анда теге көлке килә килә дигән тапшырулар, алар менә безгә, яшьләргә бик ошап ошап бетми, чөнки ул инде искергән юмор, ул теге аншлаг сыман, Россия телеканалында аншлаг. Ул барыбер безгә бигрәк ошап бетми бит, ә менә теге КВН карасаң анда, Comedy Club, стендап, ТНТдан карасаң, барыбер кызыграк, әлбәттә. Мы не понимаем, как отвечать в данной ситуации. Христос воскрес! Ладно. Аллага шөкер! Возможно, будет всем, кто, у кого есть устройство, смартфоны на платформе Android, можно будет уже скачать это мобильное приложение. Основным преимуществом его является то, что, конечно, это будет там мобильная переписка, мгновенные сообщения, можно будет сразу же загружать фотографии. И основное преимущество заключается в том, что можно будет находить татар, который находится рядом с вами. То есть где бы вы ни находились, в транспорте, в клубе, на учебе, вы заходите в приложение, смотрите, сколько татар находится рядом с вами, удаленность от вас, это обычно бывает очень удобно.